Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова. Башкортостан, ерем, күгем, һөюем, һандугаслы минең үз йортым. Күңелең киң, рухың бөркеткә тиң, моңың тәрән һинең, башкортым. На сцене фольклорная эстрадная группа «Караван» и солистки Башкирской государственной филармонии Регина Баракова, Зарина Султангильдина, Анастасия Скорженюк. Башкорт дәүләт филармония солисткалары Регина Баракова, Зарина Султангильдина һәм Анастасия Скорженюк. Hey!
сәхәт берсә кыйын, алыш баскан күләргә шатлык яше, осрашалар тугандар карты яше. Иш мәшәкать мәңге бетмәй, гомер бетмәй, итә сафта күрешәек. Йөрәйдә йыелайык, тугандарды олылайык, һәр белешеп йөрешәек. Дөньяның яме бит тугандары менән, ил терәге, ил ныклыгы гаиләнән. Шатлык кайгылардан турган тормышта, күтәрешер нәсел кәрәк килүеннән. Иш мәшәкать мәңге бетмәй, гомер бетмәй, итә сафта күрешәек. Йөрәйдә йыелайык, тугандарды олылайык, һәр белешеп йөрешәек. Üzülgen oyun sıktım bit yuvala, Beyleri türlü yaka hibele, Yuvalmayıp tuğan yeterlidir, Birbirini birge durayıp ödele. Hiç meşakkat мәңге bitmey, ömür bitmey, iten safta kurşayek. Yemliyeyle yiyılayıp, tuğanlarda ılılayık, her belişip görüşeyek. Hey! Let's go! Let's go! Hey! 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 Hemen bir gitar, hoppa! Hiç meşakkat мәңге bitmey, ömür bitmey, iten safta kurşayek. Yemliyeyle yıyelayık, tuğanlarda ılılayık, her belişip yürüşeyek. Hiç meşakkat мәңге bitmey, ömür bitmey, iten safta kurşayek. Yemliyeyle yıyelayık, tuğanlarda ılılayık, her belişip yürüşeyek. Her belişip yürüşeyek, her belişip yürüşeyek. Her belişip yürüşeyek. Hay aferin, dertli Karavan Türküme yigitleri. Дорогие друзья, вас приветствует лауреат всероссийских и международных конкурсов Диана Ишниязова.
Дәртле, рухлы башкорт кызы Диана Ишниязова. Bayramından tutar. Һәм виртуоз Илнур Хибатуллин. Ильнур Хибатуллин. Рахмат. Дорогие друзья, и вновь на сцене Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова. Тарханы.
Көтмәгәндә шундай кызлар осрай, шундай кызлар. Ятта үл инде, нидер уйлап, нидер кисергәнде, үзең күр дә, үзең бел инде. На сцене башкирские красавицы. Народная артистка Республики Башкортостан Рима Амангельдина. Кадерле достар, Мәскәү башкортларынан кайнар сәлам алыгыз. Һезнең алдыгызда эстрада фольклор ансамбле Ак Тирмә төркеме. So be good.
Афарин. Дорогие друзья, вновь на сцене эстрадная группа «Караван». Звучит гимн Сабантуя Республики Башкортостан. Күнде байрам, күнде туй, Хабатуй! Емлейлер еткез, қырдаштар біткез, бар халық иылып майданға. Ойнап бейіп ерлап, құраймын тыңлап, көңіл асабан туйларда. Хабантуй, хабантуй, хабантуйға нейті, мұңғылдарды лайырлата қорттаныға дейті. Хабантуй, хабантуй, көңілдерді ергеті, байрамдарды еңгелі хабантуйға нейті. Күкен байрам, ситер құлақ байрам, тұтық көмір елкі бар. Әйді ұңған кіші, ағалай кіші, әйіл кетіп бірде бейіп ал. Хабантуй, хабантуй, хабантуйға нейті, мұңғылдарды лайырлата қорттаныға дейті. Хабантуй, хабантуй, көңілдерді ергеті, байрамдарды еңгелі хабантуйға нейті. Солай да біздің яқта Хабантуйда! Сегодня Сабантуй, с утра идет земля, колышутся родные поля. И так из века в век в работе человек идет по жизни с песней смеясь. Сабантуй, Сабантуй, праздник света и тепла, будем праздновать мы вместе, веселись и старый лад. Сабантуй, Сабантуй, праздник света и добра, подними мы звонку рая, мы танцуем до утра. Сабантуй, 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 ланита, мұңғылдарды лайырлата қорттаныға дейті. Хабантуй, хабантуй, көңілдерді ергеті, байрамдардың еңгелдері Хабантуйға нейті. Хабантуй, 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 хабантуй. Хай, Афарин, дәртле караван егеттәре һәм Башкорт дәүләт филармония солисткалары. Друзья, вновь на сцене Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова. Русский танец «Калинка». Встречаем, друзья, бурными аплодисментами!
Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова. Дорогие друзья, вновь на сцене лауреат республиканских, всероссийских и международных конкурсов, музыкант, мультиинструменталист Зайниддин. Салям, Москва! Привет, Москва! Байрам белән! Нурахмат, спасибо. Нурахмат! Башқұрт егіті Захир Зайниддинов. Нурахмат, байрам белән! Қадірлі достар, қаршы алығып, әдді Башқұртстан Республикасының атқаданған артисткаға Дамира Саитова сәлемлей. Байраммен достар! Taşla hala birinden kolum al benim. Yine de
Башкортостандың, Татарстанның атқаданған артисткаһы Дамира Саетова. Рәхмәт Тар байрам менән, бәхетле булыгыз. Урынымны тапшырам, үзем китеп әзрәк ял итим. Алла кеше бит инде. Каршы алыгыз. Бая җырлады инде ул кыз. Сез аны алкышларга күмеп җибәрдегез. Хәзер тагын да зур алкышларга күмеп җибәрерсез дип ышанам. Рината Бадамшина, Мәскәү кызы. Рината Бадамшина. Рәхмәт Галия апай, бик матур җырладыгыз.
родителей. Спасибо, что они есть. И спасибо моему преподавателю Шигапову Илья Хамитовичу. Ринату Вадамшина, сенада рахмет. Барысына да зур рахметлер. Чөнки безне бит чынлапта әтиәниләр бу дөньяга тудырган. Чөнки алайда шуны әйтеп узыйм, без гариза язып беребез дә тумадык. Әтиәниләрнең теләге буенча тудык. Инде хәзер үсеп җиткәч әтиәниләргә без үзебезнең бурычыбызны кайтарабыз. Чөнки безнең татар халкында, башкорт халкында шундый әйбер бар. Әти-әнине хөрмәтләү, олыларны хөрмәтләү. Хөрмәтле тамашачылар, менә хәзер сәхнәгә сезнең алдыгызга тагын бер җегетне чакырып чыгарам. Ул миңа әйтте Түбән Новгород ягыннан, Кочко-Пожарки авылыннан бернинди регалияларым, бернинди титулларым, исемнәрем юк әле диде. Тик алайда кешенең тавышы булса, аңа бернинди исем дә кирәк түгел. Шулай бит? Без артистларны тавышы өчен яратабыз, исемнәре өчен түгел. Шулай бит? Шулай. Каршылыгыз Кочко-Пожарки авылыннан Рамил Хәсәинов. Җегетләр килә. Җегетләр. Сезгә тәкъдим итәчәк җырым Рафаэль Курамшин иҗаты, Әхмәт Абу Саттаров шигыренә. Юлым. Кеттек. Güz altında yana boylarım, İçlerine düşe balaşağım, Kılığımda varmırlar, İçlerine düşe balaşağım, Kılığımda varmırlar. А то солнце. Сейчас фото сделаем. Отправляйте, ничего у меня не открывается. Отправите, ладно? У вас и фотоаппарат есть? Фото снимаете? Давайте визитку. Что там у вас? Нет, работает. Сейчас дам, сейчас. Кстати, а вы только фотографируете и снимаете? А как надо? А можно меня сейчас снять? Я буду выступать. Фото отширись, пожалуйста. Мне некогда и просить некого. Хорошо. Точка у вас есть, точка. Точки нет, она сегодня не пришла, она... Салям. Biz sizde думали вообще жоқ, Самантуинда. Как нету? Нет, көрмедік. Біз тігінде жүрдік, мында да жүрдік, выступали, а сіз қақайда жоқ. Вы не приглашали? Приглашали. Сабанту есть Сабанту. Ваши